Jir üstünde baxit kerak deymiz. Erta ham kech onu izlaymiz. Teksoronlik bilan boyliqqa aldanib, shin baxitning qadrin bilmaymiz. Şabatım, şabayda. Tizrak, tizrak. Hayda, hayda. Seni kovup tutarga tiyir. To'xta deyim senga. Tizrak şap, u bizden qochmasin. Men tezgina berishman. Hozir men ishni bitirashyapman. Men senga Biz onu qo'shirga tegish tugul. Keling Zayda, men sizni kutaman. Oldingizmi keragi? Shol kerak sizga. Meni yaxshi bir bo'lak kuta. Og'irlikdan so'ng rahatliklar. Zo'r baxt kuta meni. Tezroq borib jetsak yaxshi bo'lar. Hayda. Yaxshi to'qimalarim bor. Oltinli to'qimalar. Yaxshi to'qimalarim bor. Oltinli. Biroz ussiz qarab sotali. Biz sendan gul olamiz bu. Yo'q. Qoralin nishik tez shoba. Oltinli to'qimalarim bor. Yaxshi to'qimalarim U podsho saroyina boradir mug'oyin. Oltinli to'qimalar. To'xta. Kimsin? Senga ne kerak? Kimsin? Ham narsa tilaysan dedim men senga. Podshoga bir bo'lagim bor. Boshdan yuzingni ochib ko'rsatali. Hozir kira olsin endi. Nindi motorliq. Нәрсә телисең, улым? Assalomu alaykum. Ва алейкум ассалам. Сөйлә туган, кемгә нинди эшең бар? Men podshoga deb bir bo'lak olib keldim. Кая, карыйм әле. Hozir. Lekin yo'q, o'zim berashakman. Chunki uni bunda olib kelganda bek ko'p og'irliklar kechirdim. Яхшы, үзең беләсеңдер. Bir xabarchi bilan vazir kira. Ne bo'ldi vazir? Kelayda. Патшабызга хөрмәт булсын. Xush keldingiz. Biz boy uzoq turabizmi hali? Тавышланма. Turig'iz. Narsa bo'ldi?
Бу юлчы сезгә бер бүләк китергән. Һәм аны үзе бирергә теләде. Кил әйдә. Хужамнан сезгә бер бүләк, бәлки ул сезгә кирәкмидәдер. Шулай да Алыгыз, әфәндем. әйе, бу бик матур таш. Чыннан да бик матур таш. Әйе, бу бик матур таш. Син әле китмәдеңме ни? Берәр бүләк көтәсеңдер. Шулаймы? Дөрес әйтәмме? Яхшы, яхшы. Сакчылар! Әйе, без монда. Бу кешене урамга чыгарып атыгыз. Тыңлыйбыз, әфәндебез. Нинди явыз кеше булды бу? Нинди матур таш. Әйе, бик матур. Чыннан да бик матур. Нинди матур таш, машалла. Сез ничек уйлыйсыз? Бу ташны нишләтергә була? Әфәндем, минемчә бу таш сезнең кулыгызда булырга тиеш. Әгәр бармакларыгыз өстендә булса, аның матурлыгы тагы да артачак. Бәлки зур таягымның үстендә булырга тиештер, Ничек уйлыйсыз? Сез ничек кушсагыз шулай булыр, әфәндем. Ничек теләсәгез шулай булыр. Эшләрбез. Башта бу ташның өстенә берәр рәсем төшерергә кирәк. Сез моны эшли алырлык берәр кешене беләсезме? Вәзир, син бу эшне кемгә кушар идең? Әлегә мин беркемне дә әйтә алмыйм, әфәндем. Белмим шул, бу эшне кем башкарып чыга алыр икән? Беркемне дә белмим. Кыйммәтле ташлар белән эшләүче Юныс үз эшен бик оста башкара. Ул ышанычлы бер кеше һәм кыйммәтле ташлар белән бик оста эш итә. Хәтта бу бәндәләр дә үз эшләрен аңа бирәләр һәм сезнең дәрәҗәдән файдаланып эш хакында бик аз түлиләр. Ярар, алайса ташны аңа бир һәм ул аның өстенә матур бер рәсем төшерсен. Нәрсә кушсагыз да үтәрбез. Тукта. Кирегез. Берәр йомышыгыз бармы? Рәхим итегез. Юнус, син буласыңмы? Әйе, мин. Нәрсә кушарсыз? Бу патшага бирелгән таш. Бик матур таш. Син күргән бу таш патшабызныкы. Ул аның өстенә бик матур һәм күңелгә хуш килерлек бер рәсем төшерергә кушты. Мин сезнең ышанычыгызны аклармын. Әгәр бу ташны боссаң, әгәр инде эшең патшабызга ошаса, син бик күп байлык алырсың. Калганын үзең беләсең. Бәхет сиңа үзе елмая. Инде мин китәм. Бераздан килеп, нәрсә эшләгәнеңне карармын. Бу ташны күз карасыдай саклаячакмын һәм аның өстенә бик матур бер рәсем төшерәчәкмен. Кем генә күрсә дә исе китсен. Нинди матур бу таш. Патшаны бәхетле итә алсам, миңа байлык киләчәк. Монда каралы, әнисе. Нәрсә ул? Бүгеннән безнең өчен авыр тормыш бетте. Патшадан шул кадәр күп алтын һәм көмеш алачакмын. Гомеремнең ахырына хәтле бай яшәячәкбез. Аллаһка шөкер, бик ярлы түгелбез, тормышыбыз да матур гына үтә.
Бик ярлы түгелбез дисең, ләкин бөтен булган нәрсәбез бу ташның кичкенә генә кисәгенә дә тормый. Байлыкка кызыкма. Сиңа мал-мөлкәт кирәк түгелмени? Ат белән хезмәтчеләр кирәк түгелмени? Ә? Барыннан да элек миңа Аллаһның ризалыгы кирәк. Син шундый булырсың инде. Мин эшкә китәм. Патша миңа бер капчык акча бирәчәк. Байлыгым артачак. Безгә бәхет киләчәк. Эшне тизрәк эшләргә кирәк. Бу ташны мин бик матур итеп ясарга тиеш. Әтием, кая киттең? Хәзер кайтам мин, кызым. Хәзер кайтам. Мин бай булачакмын. Хо! Инде эшне башларга кирәк. Ya Allah, ders işledim. Allah. Yok. Син нәрсә эшләдең? Патша сине үтерәчәк. Yok. Ya Allah. Ya Rabbim, mingə yardım et. Xatınım белән балаларымны сиңа тапшырам. Мин беләм, патша миңа бик каты җәза бирәчәк. Ya Rabbim, син мине зур кайгыдан коткар. Эй бийек Аллаһ, коткар мине, коткар. Эй Аллаһ, миңа ярдәм ит. Син бар нәрсәдән биексең. Ya Rabbim, рәхмәтеңнән ташлама. Син галәмнәрнең хуҗасы. Синең рәхмәтеңнән башка беркем бер нәрсә эшли алмый. Ya Allah. Эй мөхтәрәм шейх, эй Аллаһның тугры бәндәсе, миңа ярдәм ит. Патшаның бик кадерле бер ташын буздым. Ул мине һич кызганмас. Минем өчен дуга кыл. Ярдәм ит миңа. Yunus, Allah'a dua kıl, hem unutma. Bu Allah'ın sınavı. Bu dünyada yarlı yaşageç, patşanın sina baylık birüğün ümit itesin. Allah, baratik Allah kına sina baylık bire ala. Ey Allah'ның тугры бәндәсе, мин гынах кылдым. Аллаһка гына сыгынамын. Ләкин гади бер кулның ярдәменә ышандым. Хатыным белән балаларымны сезнең карамакка калдырам. Чөнки патша мине үтертәчәк. Башка җәзага ул һич риза булмаячак. Namaz vakıtı kirdi. Eydi, birge irtengi namazını okuyuk. Allah'tan sina yardım ituğun sorarmın. Sin de Allah'a dua kıl, hem ondan sabırlık bilen yardım sıra. Assalamu aleykum Yunus. Ve aleykümselam. Нәрсәләр эшләдең? Сөйлә. Күрәм, ташка рәсем төшермәгәнсең әле. Ya Allah, yardım et. Юк әле, ясамадым. Яхшы. Патша бу ташны ике кызына бүләк итәргә теләде. Хәзер син аны бүлеп, икесенең дә өстенә рәсем яса. Ya Allah, сиңа мактаулар булсын. Сиңа күп тапкырлар шөкер итәм, я Allah. Ya Rabbim, синең каршында тәүбә кылам. Ya Allah, каранлыгым һәм байлыкка кызыкканым өчен тәүбә итәм. Хаклыкта син бердән бер Allah һәм синнән башка бер илаһ та юк. Ya Allah,
Sin bizni şın müslümanlardan kıl. Mine gafu it, dualarımni kabul eyle. Günahlardan üzün sakla. Ey galemlerinin Rabbisi. لله ربي يهتف باسمك قلبي الحمد لله الحمد لله Jir üstünde bəxit kirek dibiz. İrde hem kiş anı izlibiz. Tik saranlık bilen baylıkka aldanıp, şın bəxitnin qadirin bilmibiz. Dostum, sina kineş birem tınla. Bəxit dip, baylık artından kuma. Altın kümüş, akşa kılı bulma. Rabbim Allah birgenge şükür it. Hiçbir vakit sabırsızlık kılma.